Абдулла Тукай туган авыл. Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар, якын безнең авылга авыл. Авылыбызның ямен, суы тәмен беләм, шуңар күрә сөям җаным, тәнем белән. Ходай шунда җан биргән, мин шунда туган. Шунда әүвәл Коръән аятын укыган. Шунда белдем Рәсүлебез Мөхәммәдне, ничек мехнәт, җафа күргән, ничек торган. Истән чыкмый минем монда күргәннәрем, шатлык белән уйнап гомер сөргәннәрем, абый белән бергәләшеп кара җирне, сука белән йыртып йөргәннәрем. Бу дөньяда бәлки күп эшләр күрим. Билгесездер, кая ташлар бу тәкъдирем. Кая барсам, кайда торсам, нишләсәм дә хәтеремдә мәңге калыр туган җирем.